Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? Илдә чираттан тыш яллар. Волонтерлар QR-код алырга ярдәм итә. Мәктәп укучыларына түләү өчен гаризаны тапшырырга соңга атна калды. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Соңгы тәүлек эчендә тагын 131 татарстанлы яңа коронавирус инфекциясе белән авыру очрагы билгеле булган. 2 очрак читтән кертелгән, калганы элемтә аша. 38 кеше хастаханәгә урнаштырылды, 93 кеше өйдә дәвалана дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте. Иң күп яңа очраклар Казанда теркәлгән, 59 очрак. Яршаллыда 25 кеше авырый, 8 Нурлат, 6 Түбән Кама районында. 5 ковид белән авыру очрагы Алабуга һәм Лениногорск районнарында, 4 очрак Югары Ыслан һәм Яшел Үзәндә, 3 очрак Чистай районында ачыкланган. Актаныш һәм Зәй районнарында 2 кеше чирләгән, 1 Аксубай, Арча, Әтнә, Буа, Биектау, Кукмара, Лаеш, Питрәч районнарында. Татарстанда пандемия башланганнан бирле 29100 коронавирус очрагы теркәлгән, 24300 кеше узган тәүлектә 81 кеше теркәлгән. Россия президенты Владимир Путин Россия Федерациясы территориясында 2021 елның октябрь-ноябрь айларында эшләми торган көннәр билгеләү турындагы указга кул куйды. Бу указ нәтиҗәсендә 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр илдә чираттан тыш яллар игълан ителә. 11 октябрьдән Татарстанда рестораннар, сәүдә үзәкләре, фитнес үзәкләренә йөрү буенча чикләүләр кертелде. Мәйданы 400 квадрат метрдан арткан зур сәүдә үзәкләре, концерт заллары һәм башка иҗтимагый урыннары хәзер бары тик QR-коды булган гражданнарына керә ала. Шулай ук вакцинация ясатмаган 65 яшьтән өлкәнрәк затларга мәҗбүри үз изоляция, аерым категория гражданнарга мәҗбүри вакцинация ясау кирәклеге турындагы Роспотребнадзор карары да үз көчендә. Дәүләт җитәкчелеге таҗлы вируска кагылышлы вазгыять имин булмаган субъектлар yollarını 23 октябрьдән кертүне дә рөхсәт итте. Татарстан бу тәкъдимнән баш тартты. Шул ук вакытта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов оператив штабка һәм Роспотребнадзорга эпидемиологик вазгыятькә анализ ясарга һәм 30 октябрьгә эшне алга таба оештыру буенча тәкъдимнәр кертергә кушты. Безнең иҗат төркеме чиратсыз каникулларга карата әлмәтләрнең фикерен сорашты һәм менә нәрсәләр ишетте. Менә шул 30 октябрьдән җинчне бәхәтле ял атнасы була. Шуның турында ишеттегезме? Ишеттем. Соңгарак калынды сеңлем. Әллә качан кирәге? Менә мондый жесткий надо было. Потому что мин үзем прививканы олы кеше булсам да әллә качан был кыш көне ясаттым. Инде хәзер ревакцинация ясаттым. Отрицательно карыйм. Потому что халык барыбер йөриячәк, барыбер бөтен магазиннар тулы булачак. Шу куядыр ялга барачаклар. Бу наоборот кешеләр күбрәк общаться итә. Мин шуңарга риза түгел. Ну сейчас же говорят, типа волна опять идет, да, какая-то? Ну поэтому да, наверное, чтобы люди не заражались. Вообще люди почему-то несерьезно относятся, а зря. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәрге ял көннәрендә кайбер оешмалар эшләрен дәвам итәчәк. Булар өзлексез циклда эшләүче предприятиеләр, тормыш эшчәнлеген тәэмин итүче оешмалар, дәүләт һәм муниципаль хакимият органнары, күпфункцияле үзәкләр, белем бирү учреждениеләре. Бу учреждениеләрнең эше санитар-эпидемиологик таләпләрен истә тотып оештырылырга тиеш. Татарстан президенты тарафыннан вакцинация темпларын арттыру буенча актив эшне дәвам итү бурычы куелды. Бу эш көне булмаган ял көннәрен кертү буенча алга таба карар кабул итүгә турыдан-туры йогынты ясаячак. Алсу Амирова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда һәм районда таҗлы вируска каршы вакцинация кампаниясе дәвам итә. Прививка ясату пунктларына килүчеләр саны кискен арту сәбәпле узган атна азагында ук Әлмәтнең үзендә 10 өстәмә вакцинация пункты ачылды. Моннан тыш кайбер пунктларда халыкка QR-код алу буенча үз ярдәмнәрен волонтерлар да башлап җибәрде. Теманы Алсу Амирова дәвам итә. Коронавирустан вакцинация узу пунктлары колабызда эшләп килүче поликлиникалардан тыш Түбән Мактама бистәсендә урнашкан наркология диспансерында, Радищев урамында урнашкан психиатрия хезмәтендә, шулай ук кан бирү үзәгендә бүлмәләр ишекләрен ачты. Үз-үзен һәм тирә-юньдәгеләрне коронавирустан якларга теләүчеләрне стоматология поликлиникасында да көтәләр. Булачак әниләр өчен вакцинация аерым оештырылган. Алар йөклекнең 22 атнасыннан башлап перинаталь үзәкле балалар шәһәр хастаханәсенең хатын-кызлар консультациясе үзәгендә прививка ясый алалар. Моннан тыш Әлмәт венерология диспансерында чит ил гражданнары, Әлмәт медицина көллиятендә студентлар коронавирус инфекциясеннән вакцинацияләнә алачак. Вакциналаштыру пункты Әлмәт районы башкарма комитетының медпунктында да эшли. Анда гражданнар аерым кире юлаша керә ала. Анда аларны волонтерлар каршы алачак. То есть сначала человек записывается, если они по записи. Әгәр кеше алдан язылса, язылу буенча ул вакытны үтә, аннары бездә билгеләнә. Анкета тутыра. Табибка анкетаны бирә һәм шул рәвештә вакцинация ясыйлар.
Әгәр дә чиратсыз уза икән, анкетаны табипта тутырашлык. Безнең аша үзә бу эшкә бөтенесе 5 минут кирәк. Также заполняет анкету, собственно говоря, проходит к врачу. Сүз уңайнан вакцинация пунктларынан иң уңайлы вариантны сайлап алырга, күрсәтелгән вакытка килергә, үзе белән паспорт, СНИЛС һәм иминиятләштерү полисын алырга мөмкин. Шулар Россия Федерация дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинетның булуын һәм аның раслануын тикшерү мөһим. Әгәр дә ул юк икән, теркәлү узарга һәм шәхесне расларга кирәк. Алсамирова, Милена Валеева, Айдар Кабиров, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакытлы Челмәт телекомпаниясе. Башка темаларга мәктәп укучыларына түләү өчен гаризаны 2021 елның октябрь ахырына кадәр тапшырырга өлгөрегез. Татарстан Республикасы буенча пенсия фонды бүлегенең Әлмәт районындагы клиент хезмәте шуны искә төшерә: балаларга 10 000 сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү өчен гариза тапшырмаган ата-аналар моны 2021 елның 31 октябрьне кадәр эшли ала. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Татнефть агач утырту буенча экологик акция уздырды. Азнакайда экотуризм хакында фикер алыштылар. Саҗидә Сөләйманова исемендәге еллык әдәби премия лауреатлары билгеләнде. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Татнефть компаниясы үзенең территорияләрендә табигатькә сакчыл мөнәсәбәт күрсәтә һәм инде берничә дистә ел дәвамында излекле экологик сәясәт алып бара. Сулыкларны чистарту, чишмәләрне төзекләндерү һәм яшелләндерү программаларын гамәлгә ашыра. Бүген Татнефть урманны саклык бөтен Россия акциясе кысаларында агач утырту буенча экологик акция оештырды. Шәһәребезне яшелләндерүгә өлеш кертүчеләрне без дә күреп кайттык. Торак пунктлар территорияләрен яшелләндерү экологик куркынычсызлыкны тәэмин итүдә өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бу өлкәдә Татнефть компаниясының өлеше зур. Соңгы 2 елда төбәгебез мәктәпләрендә Әлмәт һәм Азнакайда Татарстан нефтчеләре ярдәме белән агачларны клонлаштыру буенча биологик лабораторияләр барлыкка килде. Шунда барлыкка китерелеп үстерелгән агач һәм куак үсентеләре инде тамырда җәйде. Урсала бистәсендә узган өмәдә дә нәкъ менә биолабораториядә үстерелгән 230 триплоидлы усак үсентеләрен утырттылар. Сегодня командный день, все прекрасно знаем, четверг, да? Бүген пәнҗешәмбе команда көне 200 тирәсе агач утыртырбыз. Бәлки 250 дә булыр, эш барышы күрсәтер. Бу агачларның файдасы күрерлек булыр дип уйлыйм. Таш юл үтә, нефть чыгару объектлары да бар. Здесь дорога проходит щебеночная. Там есть и объекты нефтедобычи. Триплоидлы усак гадәти усактан тиз үсеш, тигезрәккә үсә, корткычларга бирешмәүчәнлеге белән аерыла. Ул елына 2 метр ярымга чаклы үсеш бирә. 25 ел эчендә олы агачка әверелә. Триплоидлы усакның нәкъ менә Русалочка балалар бакчасы янында утыртылуының сәбәбе яз көне урманнан аккан суларны шушы агачлар барьер буларак тотып калу. Балаларны оештыручылар основной Татнефтьтә, алар чакырдылар именно шул балаларны биолабораторияларда шушы триплоидный ясенны үстерә торган балаларны үзләренең хезмәтләрен күрсеннәр өчен. Бүген республиканың көньяк-көнчыгышында 8 биолаборатория эшли. Алар тикшерү һәм практик эшчәнлек алып бару айрым алганда урман үсентеләрен үстерү өчен каралган. Мондый сыйныфларда уку балаларга биология, табигатькә мәхәббәт һәм экологик җаваплылык хисе белән кызыксыну уята. В лаборатории выращивали. Лабораториядә үстердек. Үзем генә түгел инде, иптәшләр белән. Другими тоже помогали. Көнҗилле булуга карамастан акциядә катнашу өчен 50-дән артык кеше җыелды. Файдалы эшкә кушылырга дип администрация, Татнефть, Мәгариф идарәсе хезмәткәрләре һәм укучылар җыелды. Планируем расширить эти акции на другие города. Без бу акцияләрне Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы башка шәһәрләргә дә киңәйтергә планлаштырабыз. Әгәр дә без кешеләргә кызык булган урыннарны сайлап алсак, без шулай ук мәктәпләрне Татнефть хезмәткәрләре генә түгел, ул районнарда яшәүчеләрне дә җәлеп итәргә теләр идек. Киләсе елда бу акция һичшиксез дәвам итәчәк. В следующем году обязательно эта акция будет продолжена. Татарстанлылар ел сайын үткәрелә торган Эколидер республика конкурсына кушыла ала. Конкурс табигатьтән рациональ файдалану, әйләнә-тирә мөхитне саклау һәм экологик куркынычсызлык мәсьәләләрен хәл итү максатыннан Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгы тарафыннан үткәрелә. Анда предприятиеләр һәм оешмалар, шәхси эшмәкәрләр, уку йортлары, иҗтимагый белешмәләр, халык һәм масса күләм мәгълүмат чаралары катнаша ала. Конкурста катнашу өчен гаризалар 15 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Барлык кирәкле мәгълүматны конкурс турында нигезләмәдән белергә мөмкин. Гариза материаллары Татарстан Республикасы экология министрлыгы сайтында урнаштырылган. Әлмәт бу бәйгедә ел сайын катнашып, күп вакыт дәвамында үз лидерлыгын раслаган кала. Бу казаныш башлыча Татнефть компаниясе тарафыннан табигатьне саклауга юнәлдерелгән кулачлы эшнең нәтиҗәсе дә. Төбәгебездә балалар бакчасыннан башлап мәктәп, урта һәм югары уку йортларында алып барылган актив эшне оешма предприятиеләрдә дәвам итәләр. Азнакайда туризм, туган якны өйрәнү һәм экология юнәлеше буенча республика күләм стажировка булып узды. Анда республиканың өстәмә белем бирү учреждениеләрендә эшләүче педагоглар җыелды. Теманың дәвамы алдагы сюжетыбызда. Кто еще не был в нашем районе, в наш
Бу чарада 5 районнан 50-гә якын педагог катнашты. Семинарда катнашучылар иң элек балалар иҗаты үзәгендә җыйналдылар. Биредә районның экология буенча төрле дәрәҗәдә уңышларга ирешкән коллективлары үзләренең иҗади хезмәтләре, проектларын тәкъдим иттеләр. Шуларның берсе 8-нче Оячык балалар бакчасы. Экологик тәрбия өлкәсендә аларның бик күп уңышлары да бар. 2017-2019 елларда «Эколидер» дигән республика конкурсында балалар бакчалары арасында 1нче урын. 2018 һәм 2020 елларда «Эковесна» дигән республика конкурсында шулай ук 1нче урынны яулаганнар. Бу безнең зур уңышларыбыз, безнең тырыш хезмәт нәтиҗәсе, диде методист психолог Рәмилә Вахитова. Балалар бакчасында да һәр елны ota-analar arasında, balalar arasında konkurslar, türlü yarışlar, kıvayınlar, kıvest oyunlar ütkərəbiz. Hem bu balalarga bik kızık, hem okutu, terbiye беру yönelişinde bik kirekli şora dip sanırız. Мәктәпләр арасында экологик тәрбия эше гимназиядә зур үсеш алган. Biz инде ничә ел рәттән эко-яз бәйгесенең җиңүчеләре бу инде билгеле безнең гимназия өчен шартлар тудыруга да ярдәм итеп бирелгән бүләкләр барысы да укучылар өчен тотыла. Булар инде балалар өчен уен майданчыклары, эколабораториялар. Әлеге лабораториялар нигезендә без инде укучылар белән һаваның, җирнең, ризыкларның химик үзлекләрен өйрәнәбез һәм менә шушыларны без инде районда яшәүче халыкларга да җиткерергә тырышабыз. Мин бик нык шатланам эколог булганга, чөнки класс белән, мәктәп белән без субботникларга чыгабыз, агачлар утыртабыз. Һәр елны макулатура белән батарейкалар җыябыз. На кружках по экологии мы со старшеклассниками проводили анализ воды на жесткость. И самой жесткой оказалась вода села Урняк. Алга таба катнашучылар Актүбә бистәсенең 1нче мәктәбендә Минералогия музеенда Чатыртауда булдылар. Шулай ук Парус базасында мастер-классларда эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Саҗидә Сөләйманованы белмәүче татарлар сирәктер. Аның шигырьләренә иҗат ителгән җырлар күпләрнең күңелләрендә тирән ис калдырган, өметләндергән, канатлар куйган. Саҗидә Сөләйманова 1926 елда Башкортстанның Яңавыл районы Яңавыл авылында туган. 1944 елда Тәтешле урта мәктәбен тәмамлагач, авылда укытучы булып эшли. Аннан соң Уфа педагогика институтында белем ала. Мәктәпләрдә тарих фәнен укыта. 1955 елдан аның гомере һәм иҗаты Әлмәт шәһәре белән бәйле. Нефть техникумында шәһәр радио үзәгендә Әлмәт әдәбият берләшмәсендә эшли, шигырьләре дә шул чорда басыла башлый. Шагыйрә озакка сузылган каты авырудан соң 1980 елның 10 маенда Әлмәт шәһәрендә вафат була. Шагыйрәне ел сайын калабызда искә алалар. 2006 елда Татнефть компаниясе тарафыннан шагыйрә исемендәге премия булдырылып, аның иҗатын сөючеләр бергә Әлмәткә җыела. Теманы Фирая Юнысова дәвам итә. Иң беренче чиратта шагыйрә буларак танылса да, Саҗидә Сөләйманова хикәяләр һәм повестларда яза. Аңардан мирас булып калган күңел байлыгы китап киштәренә җыентыклар булып тезелгән. Кыр кызлары, Бәхетне үзем табам, Юллар уйлар, Яшәү хакы, Кызыл каурыйлар, Гөлбадран, Сабыр канатлары, шигырьләр һәм поэмалар. Саҗидә Сөләйманова үзе исән чагында Мәскәүдә һәм Казанда русча тәрҗемәдә җыентыгы басылып чыга. Аерым шигырьләр украин, үзбәк, Азәрбайҗан һәм башка милләт телләргә тәрҗемә ителә. Язлар сыман, гел үзенчә ямле көз яме, сабантуйга мини җыелганнар табигатьнең бөтен төсләре. 20 октябрь Саҗидә Сөләйманова белән бәйле. Язучыны искә алу чарасы Саҗидә Сөләйманованың һәйкәле янында аның исемен йөрткән китапханә ишек алдында узды. Әлмәт укучысы Саҗидә Сөләйманованы гел башка кабул итә, башкача аның образын яшәтә, башкача ул булып яңгырый. Әлбәттә Саҗидә Сөләйманова ул башка. Чөнки ничә еллар дәвамында аның премиясе булдырылганнан соң Татнефть белән Татарстан эшчеләр берлеге бергә оешып шушындай зур дәрәҗәле премия булдырылганнан соң менә 10 еллар дәвамында әлеге чара үткәрелеп килә һәм Әлмәт халкы аның рухы белән, аның иҗаты белән сиңгән шундай ул шушының белән яши. Ул үзенең Саҗидәсен булдырган бүгенге көндә Әлмәт. Саҗидә Сөләйманова иҗатын безгә укытучыларыбыз мәктәп елларыннан ук тирәнтен өйрәтеп килделәр. Аның шигырьләрен чыннан да өйрәнмәслек, укымаслык түгел, искиткеч матур шигырьләр, тормышчан, шундай дөньяви фикерләр анда.
Сажида Сулейманова исеме Әлмәт белән, алтын кызыл миләшлек күз белән тәнгә килә торган әдәбият бәйрәме белән бәйле. Иң беренче чиратта бу әлбәттә Сулейманова премиясе лауреатлары, стипендиатлары бәйрәме. Ел саен Татарстан Республикасы Язучылар берлеге тәкъдиме һәм Попечительләр советы карары белән проза, шигърият һәм драматургия өлкәсендә 2 елда нәшер ителгән әсәрләр өчен акчалата премиялар бирелә. Бу мәртәбәле исемлек тулыландырыр алдыннан чарага җыелучылар Сажида Сулейманова һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Премияның тарихы бик зур. 16 мәртәбә бу премия бирелә язучыларга и яшь каләм тибрәтүче яшьләргә, әдәбият сөючеләр өчен бу бик зур бәйрәм. Бәйрәм чарасы Әлмәт иҗтимагый үзәгендә дәвам итте. Биредә стипендиатлар һәм премияга ия булучылар өчен махсус экскурсия оештырылган иде. Шәһәребез кунакларына музыка кораллары музее күңелләренә хуш килде. Бүген Сажида Сулейманова исемендәге стипендияны алам. Бу безнең өчен зур мөмкинлек, чөнки менә бүген без музейга килдек. Һәм шушындый зур мөмкинлек биргәннәре өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Миңа бик ошый. Дөресен әйткәндә, мин мондай каршы алулар дип уйламаган идем. Мәсәлән, шушы музыка инструментлары белән таныштырудагы күңелдә ниндидер җылы хисләр уята. Фирай Юнусова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты өчен Луч Әлмәт телекомпаниясе. 20 октябрьдә Әлмәт Татар драма театрында Татнефтьнең Рухият хәйрия фонды ярдәме һәм Татарстан Язучылар берлеге белән 2021 ел өчен Сажида Сулейманова исемендәге еллык әдәби премия лауреатларын һәм стипендиатларын хөрмәтләү тантанасы булды. Мәртәбәле чарадан тулырак Фирай Юнусова. Премия бирелә башлау тарихы да шагыйрәнең тууы белән бәйле. Аңа Сажида Сулейманованың тууына 80 ел тулу уңаеннан 2006 елда Татнефть җәмгыяте Рухият хәйрия фонды тарафыннан нигез салына. Сажида Сулейманованың иҗаты, аның китаплары һәркемгә таныш. Бүгенгесе көндә дә аның шигырьләрен яратып кабул итәбез. Инде Сажида Сулейманова премиясе лауреатларын быел 16-нчы тапкыр бүләклиләр. Бик иртә вафат булган Сулейманова Сажида Гаделша кызы әдәбиятта кабатланмас эз калдырган шәхесләрнең берсе. Хәсән Туфан аны юкка гына татарларның Анна Ахматовасы дип атамаган. Аның шигырьләренә 30дан артык җыр язылган һәм аларның күбесе халык җырларына үрелде. Премияләрне тапшыру көне Әлмәттә шигърият бәйрәменә үрелә. Һәр елны театральләштерелгән әдәби-музыкаль тамаша белән үрелеп барган бүләкләү тантанасын Татнефть компаниясының профсоюз оешмасы рәисе Гомәр Яруллин ачып җибәрде. Татнефть хезмәткәрләре, җитәкчеләре һәм профсоюз оешмасы исемендән мин сезне шушы залда тәбриклим бүгенге кичә белән, бүгенге юбилей кичәсе белән дә. Чөнки быел Сажида Сулейманова 95 яшь тулган булыр иде. Агымдагы елның премия лауреатлары исеме игълан ителде. Фатхулла Абдуллин, Түбән Кама шәһәреннән Кемгә сөйлим серләремне повесть һәм хикәяләр җыентыгы өчен, Галина Булатова Казан шәһәре татар теленнән миннән көчлерәк дигән шигырьләр тәрҗемәләр җыентыгы өчен, 4 китап авторы Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы Лилия Габадуллина Ярчалы шәһәреннән кайту шигырьләр җыентыгы өчен бүләкләнде. Әлеге премияның нәкъ менә Сажида Сулейманова исемендәге премияга тәкъдим ителүем минем өчен аеруча горурлык, чөнки мин Сажида апаның шигырьләрен яратам дип әйтсәм, инде ул бик гади сүз булыр. Ничектер андый гади сүз белән аңа булган ихтирам хисләрен билгеләп тә бетереп булмый кебек. Без Сажида Сулейманова шигырьләрен укып, сокланып тәрбия алган буын һәм инде мин үзем дә хатын-кыз шагыйрь буларак аның фикерләре, аның дөньяга карашы һәм аның шигъриятенең яктылыгы миңа бик якын, бик газиз. Кызыксындыру премиялары Пермь крае Барда авылыннан Күзләр балкышы шигырьләр җыентыгы өчен Идият Әширов, Ярчалыдан Ишет мине җыентыгы өчен Лилия Фаттахова, Күңел бакчасы шигырьләр җыентыгы өчен 6 китап, 20ләп җыр авторы Галия Гайнетдиновага тапшырылды. Бүгенге бәйрәмгә килүемә мин бик шатмын. Әлмәттә мин инде икенче тапкыр. Минем иҗатымны шушылай югары бәяләп Сажида Сулейманова премиясына тәкъдим иткәннәр икән, мин моның өчен Татарстан Язучылар берлегенә, шулай ук Әлмәт Татнефть хәйрия фондына, Рухият
программасына бик зур рәхмәтлемен. Сажида Сулейманова исемендәге стипендиатлар әдәбият өлкәсендә уңышларга ирешкәннәр өчен ел дәвамында премия алачак. Ул стипендияга 10 студент лаек дип табылды. Лейла Алимбикова, Алина Хабибуллина, Ильяс Хаҗиев, Фируза Шарифуллина, Гөлина Фархуллина, Ралина Зайнуллина, Екатерина Петрова, Тимур Миннахмәтов, Лилия Равилова, Әлмәт политехник техникумында белем алучы Камиля Камалетдинова да әлеге исемлектә. Искиткеч елдан ел безнең театр артистлары да сукландыралар. Әллән инде сәхнә төзелешләре, сәхнәдә артистларның чыгышлары, әллән инде үзгәрешләр бик матур булды. Кичә сокланып утырдык. Рәхмәт. Шул дәврдә Сажида Сулейманова премиясын инде 160 студент алырга өлгергән. Аларның күбесе тормышларын әдәбият белән бәйләгән һәм китапларын чыгарган шигърият сөючеләр. Юкка гына әлеге исемне алган сәләтле яшьләр өчен бу зур әдәбият дөньясына юллама дип атамыйлар. Фирай Юнусова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Ришат Курбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.